Галамнар хуҗасы Бөек Аллаһ Коръән Кәрим безгә иңдергән. Бәхет теләсәгез, минем әмерләрне көндә үтәп яшәгез дигән. Коръән Кәрим инде изге айда, Рамазан дип бу ай атала. Ошбу айга кергән һәр мөселман әлхәмдүлилләһ дип шатлана. Рамазан ул олуг нигъмәт айы. Рамазан ул бәрәкәт айы. Яхшылык кылырга теләүчегә Рамазан зур мөмкинлек айы. Бу айда кылынган изгелеккә Аллаһ әҗерен арттырып бирә. Бу ай һәр кешенең тормышына иман нуры һәм бәхет бирә. Җиргә килгән һәрбер пәйгамбәргә фарыз булды ураза тоту. Иртә таңнан алып кичкә кадәр тыелды ризык һәм су йоту. Мөхәммәд пәйгамбәр өммәте дә бу фарыздан читтә калмады. Һәр ел сайын уразага кирип, мөселманнар җанын паклады. Күпме еллар әби-бабалар да Аллаһ әмреннән баш тартмады. Җәй айының эссе көнендә дә алар иманнарын саклады. Руза тоту тәнгә шифа бирә. Руза тотып калып сафлана. Руза тотып иман куәтләнә. Җир йөзе нур белән каплана. Рамазан ул зур сабырлык айы. Сабыр булган кирер җәннәткә. Бергә җыелып кылган ифтарлардан бердәмлек килер җәмәгатькә. Изге айда мөмин мөселманнар бер-берсенә ярдәм итәрләр. Кардәшләрнең күңелләрен күреп, зур дәрәҗәләргә җитәрләр. Кояш байып, авыз ачкан чакта кылган гөнаһлар кичерелер, җаны тәне белән руза тотканнарга чиксез әҗер савап бирелер. Руза тотучыга авыз ачтыручы юмартлык сыйфатын арттырыр. Киләчәк көннәрдә аның табынында мул ризык һәм бәрәкәт булыр. Рамазанда бардыр кадер төне. Хәерлерәктер ул 1000 айдан. Гөнаһларыбыздан чистарынып, калебләребезне пакландырып, яши башлыйк дуслар бу айдан.